Тормыш юлы. Тормыш сынаулары эзәрлекли әдәм баласын. Кайгыларны җиңел үтәр өчен йөрәк каян дәва табалсын. Көн белән төн кебек кара каршы яшәү белән үлем арасы. Авырлыкны кичеп, төеннәрне сүтеп, киләчәккә ничек барасы. Төрле кеше була яшәештә. Тупаслары, күңеле нечкәсе, пәрәвездәй нечкә күңеллегә, диңгезләрне ничек кичәсе. Юк, аңламыйм мин бу яшәешне. Төшенә алмыйм аның серенә. Шуңадырмы, тормыш миңа бары ак һәм кара булып күренә.